Башкалабыз парклары яшеллеккә күмелде. Җәйге чорда табигать кочагында күп төрле мавыктыргыч чаралар оештыру күздә тотыла. Казанның кайсы паркларында инде җанлылык сизелә, кайда ничек ял итәләр? Хәбәрчебез кызыксынды. Каких мероприятий, на ваш взгляд, не хватает нашему городу? Детских мероприятий. Еще танцев побольше на открытом воздухе, опен-эйров всяких, пусть будет бачата, сальса. Шәһәр халкы һәм кунаклар җәйне көтә. Республика башкаласы мэриясе сайтында чаралар исемлеге барлыкка килде. Аларның күбесе шәһәр үзәгендә уза. Кабан күлендә сапбортта йөрергә, йога белән шөгыльләнергә була. Ә кичләрен диджей музыкасы ярдәмендә кичке шәфәк белән ләззәтләнергә мөмкин. Ширик күл паркында психологлар да эшли. Алар һәркемгә бик теләп булыша. Паркларда көндезләрендә ял күңел ачу программалары оештырыла. Пляжда уйнарга, үзең ашамлыклар әзерләргә мөмкин. Дөрес мәйданчыкны арендлау түләүле. Шунда ук кешеләр үзләреннән артып калган әйберләрен дә алмаша ала. Күп кенә экологик акциялар, концертлар, кичәләр һәркем җәй айларын күңелле, ямьле итеп үткәрсен өчен төрле чаралар оештырыла. Ләлә Зайнуллина, Булат Шакиев, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.